Белүебезчә, тиздән 14 февраль бөтә дөнья буенча Гашыктар көне билгеләнә. Был көндә яраткан кадерле кешеңә йөрәк формасында открытка эшләп бүләк итү матур йолага әйләнгән. Дуслар, һез открытка эшләй башланыгызмы? Юкмы? Алайса әйдәгез бергәләп эшләйек. Открытка эшләр өчен безгә төсле кагыз кирәк: тасма, каләм, линейка, кайсы һәм елем. Тәүдә төсле кагыздан безгә квадрат эшләр кирәк. Мин уны эшләнем. Хәзер уны безгә бөкләр кирәк, ошолай итеп. Икенче яктан да хәзер уртаһына бүлер кирәк. Ике яктан да. Мына ошолай килеп сыкты. Без ошолай итеп эшләнек, уртаһын табырга һәм ошолай һызыктар килеп сыккан өчен. Хәзер игътибар менән карайбыз. Дөрес итеп эшләр кирәк. Безгә ошолай итеп бөгөр кирәк. Хәзер ошолай итеп бөгөр кирәк. Һәм ошолай әйбер килеп сыга. Хәзер кире асабыз да уртаһына бүләбез. Һәм каләмдә алабыз да йөрәктең яртыһын төшерәбез. Килеп сыккан йөрәкте хәзер кайсы менән кыркабыз. Бездә ошолай йөрәк килеп сыкты. Хәзер ошолай йөрәктәрне дә икенче яктан эшләр кирәк. Һәм өченче яктан. Һәм икенче яктарын да кыркыр кирәк. Йөрәк килеп сыккан өчен. Монда квадрат калдырыр кирәк. Ул ошолай итеп ябыла һәм асыла. Безнең Валентинка әзер тиһәң дә була, әмма уны хәзер әзерәк кенә матур итәргә кирәк. Квадрат кырктым да ошында ябыштерып куйдым. Миндә ошолай наклейкалар матур гына бар, һәм мин уларны ябыштерам үземнең открыткама. Хәзер уны Валентинкамды тасма менән ябыштырам. Бына ошолай Валентинка килеп сыкты. Дуслар, магазиндан Валентинка алгансы, өйдә кулдарың менән эшләү күпкә яхшырак. Кыздар, егетләр, Валентинка эшләп 14 февраль якын кешеләрегезне куандырырга онытмагыз. Артур Рамазанов, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өчен.